Хәерле иртә дип кабатындашабыз без сезгә һәм студиядагы чираттагы кунакларны тәкъдим итәргә без инде әзер. Бездә популяр җырчы Илгәрәй һәм аның кызы, олы кызы дип әйтегеме, Әдилә. Исәнмесез кунаклар? Исәннәрмесез, исәнмесез кызым. Сәлам Әдилә. Яра, Әдиләнең кәефләре әле күтәрелеп китер, иртә булганга бераз йокы да туеп бетмәгәндер име. Илгәрәй, сөйләп кит әле безгә кызларың турында. Синең өйдә кызлар бик күп бит инде. Тормыш яшәгән, бәләкәй кызың бар. Аллага шөкер, Аллага Тәгалә миңа 2 кыз бүләк итте. Инде тормыш иптәшем белән берлектә 3 кыз белән яшәп ятам. Инде олысына 5 яшь, Адиләгә кечесенә 1 яшьтә 2 ай. Аллага шөкер, рәхәтләнеп яшәп ятабыз, бергәләп. Гомумән алганда 2 кызым бик актив. Берсе гел минем арттан кабатлап инде күбрәк туйлар алып барырга өчен документлар белән эшләргә туры килә. Һәм шунда олы кызым шушы үзе дә минем арттан кабатлап сумка алган була, кагазлар салган була, нәрсәләр язган була, документ эшләрен алып барган була. Ну, әтисенә ашарга тырышады. Ярдәм итә. Кичәсе инде күбрәк теге биергә, җырларга, берәр җыр ишетсә, бигрәк әтияни кадәр җырын ишетсә, биергә, нәрсәдер җырларга маташа. Шул İcadi bağlar üsüp kiledi. Buna tırmış ittəşin deyip aytın mı? Yaş şaqlarga, yigit şaqlarga eğlenip qaysaq, tırmış ittəşin bilen nişik tanışdığız məxəbət tarixi nişik başlanıp gitti İlgərəy şul haqda siləşip alıyıq әлі. Biz ikimizdə Tatar Dövlət Gumanitar Pedagogik Universitetini tamamladıq. Min Tatar Dili Ədəbiyyat fakültetini, ol İngilis dili fakültetini tamamladı. Şulay Tatar Dili İngilis. Onun bilen min 3-нче курста укыганда танышырга теләгем бар иде. Теләгем дип инде танышырга ниятем, ләкин мин оялдым. Оялу сәбәбе аркасында 2 ел дәверендә аны күзәтеп, аңа яшерен хатлар язып шулайрак йөрдем мин. Һәм инде 5-нче курста диплом алырга вакыт җиткәч, мәйтәм булса була, булмаса юк дип, һәм мәйтәм 2-нче аны күрмим, һәм аның белән инде танышырга якынрак, менә башта исәнләшеп, аннары аны әкрен-генә инде кафега чакырып, шундай бергәләп чәй ичеп, һәм әкрен-әкрен генә киноларга йөреп, беренче свиданиялар шулай йөреп китте инде, менә шулайрак булды бу хәл. Бу мәхәббәт инде гаиләгә кадәр үсеп калды. Аннары 2 ел очрашып бирдек, һәм 10-нчы елда без 10-нчы елда өйләнештек. Аңлашылды. Менә һәр гаиләнең үз традициялары, үз гадәтләре була. Бәлки сезнең дә яшь гаиләгезнең нидер инде традициялары бардыр. Теге төп традиция дигән әйбер әлегә юк. Ләкин безнең арада гел очрый 16 саны. 16 санына күз салганда бер тикшерүне ясап алдык. 16 апрельдә без беренче тапкыр күрештек. 16 июльдә безнең туй булды. Һәм инде Кремльгә кергәндә безнең күзебезгә 16 саны килеп керде. Һәм 16 ноябрьдә тормыш иптәшемнең туган көне. Шулай ук 16 ансы инде 2000 елда булды бу хәл. Минем әтинең әнисе 16 февральдә вафат булды. Һәм 16 лицейда минем тормыш иптәшем эшләде. Менә бөтен бер 16 саны белән бәйле. Нәрсә икән әлегә тиге әйтеп бетереп булмый. Менә хәзер 16 ел куркыта бераз. Яхшылыкка гына булсын дип ышанып каласы килә. Нәрсәгә юрыйсың шул килә диләр, мен яхшысына өметләник. Хәзер менә тагын сезнең чыгышларда да күзәткән бар. Сез икегез дә бик стильле, зәвыклы итеп киенеп чыгасың, үзең дә, кызың да. Әлеге образлар өстендә гомумән кем эшли Илгәрәй? Әлеге образ өстендә тормыш иптәшем Айгөл һәм мин, без үзебездә гел күзәтүдә урыс эстрадасын күзәтәбез, чит илдәге эстраданы күзәтәбез һәм шулай ук интернетта эзләнүләр инде һәм безгә образны шулай ук сайларга булыша Илара Шәйхи. Илара Шәйхи шулай ук татар эстрадасында популяр кеше дип әйтик, чөнки татар эстрадасында күп кешене киендерә. Шул менә минем фантазияны, аның фантазия, гомумән алганда
Безнең гаилә белән, Гараевлар гаиләсе белән Илар Шәһинең фантазиясе кушыла да һәм бер образ килеп чыга. Образ килеп чыга. Гомумән хәзер модада бит инде бер төрле киенү, бергә спортзалга йөрү, бергә нәрсәдә булса эшләү, сездә менә андый әйбер бармы сезнең гаиләдә? Без аерым киенергә яратабыз. Хәзер шул бөтен татар эсрасына гаиләләр киенәләр, мәсәлән, балаларын бер киемгә, үзләре бер киемгә киенеп чыгалар да, шуның белән ничектер теге кызыгып бетә дип әйтик мисал. Безнең менә киресенчә Адиләнең үзенең бер образы киенеп чыгыра инде. Яшь бала, сабый буларак киенеп чыга. Мин аерым бер кеше буларак теге җырчы буларак киенеп чыгарга яратам. Һәм алга таба нәрсә булыр, әлегә бетереп булмый, ләкин сөбәйтик. Образлар әле бар. Хыялда образлар бар. Минем өйдә шулай компьютерда аерым бер папкада бер 8-9 аерым бер образ бар. Анысын инде ала берсә, менә көз айларында яңа концерт программада күзәтеп булачак ала берсә, менә шулай яңа клип өстендә эш алып барыла, өчен ярысын төшереп бетердек. Тагын ярысы калды, менә анда бер яңа аерым образ булачак ала берсә. Шул ярый әле гаиләм бар. Гаиләм белән берлектә эшләп ятабыз, иҗат итәбез. Менә эш турында сөйләштек, менә ял Гәрәевләр гаиләсендә ял ничек үтә Гәрәев? 6 ел эчендә теге чит илгә бер дә барган юк. Беренчедән мин самолеттан куркам. Шуңа күрә барырга бик итәбез. Бигрәк тә хәзер минем тормыш яшәгән Майгел эш буенча барып кайтты Франциягә 5 көнгә. Аңа нәрсәгәдер ошамады. Мин хәбес уйга килдек тә инде. Исәп ала берсә быел июньнең 20-ләреннән соң Кырымга барып кайтырга. Бер 10 көнгә. Һәм булай теге ял көннәрендә инде җомга, шимбә көннәрендә без ял итәбез берлектә, гаилә белән барабыз әти-әниләргә, аларга рәхәтләнеп, себерке алып, мунча керәбез. Аннары соң мунчадан чыккач инде әти белән, әни белән, кара-каршы гаилә белән утырышып чәй эчәбез. Мин яратам, мәсәлән, мәтрүшкәле чәй яратам, җиләк-җимешләр салып, алмалар, апельсиннар салып яратам эчәргә чәйне мунчадан чыккач, мондый зур бер бокалда эчәргә яратам яна. Һәм аннары соң инде теге атна нәтиҗәләрен ясыйбыз үзебез инде. Нәрсәләр эшләдек бу атнада, ниндирәк теге эз калдыра торган эшләр эшләдек дип шаярак теге. Аннары соң инде мәчеткә дә йөрибез. Һәр яисә атна башына, яисә атна ахырында Шамил мәчетенә барырга яратабыз. Анда шулай гаилә белән Шамил мәчетенә барып, анда күп кенә үзебезгә кирәкле информация туплыйбыз. Гомумән алганда тырыша алганча буш вакытны юкка түгел, ниндидер бер ният белән эшләргә тырышабыз. Син әйтәсең, традициялар юк дисең. Традициялар дип менә традициялар бар. Юк, әле инде теге зур түгел дип, менә үзебезчә бер 6 ел эчендә бергә яшәп ятабыз, Аллага шөкер, шундый бер кичкенә генә бер традициялар бар иде. Шул. Игәр син ничек уйлыйсың, син кырыс әти микән? Кай вакыт белим инде була, яшерен батырым түгел, эш аркасында бераз гаиләгә дәләгә инде. Шул балаларга килгәндә инде тырыша алганча мин күбрәк аларны урыслар әйтмеши балую. Гел нәрсәләр теге әйтеп куям, кызым, әйдә болай эшләсәң, моны алып бирәм, тегене алып бирәм, кибеткә керсәң инде буш кул белән чыгарга яратмыйбыз. Мин үзем шәхсән аңа белән салырга тырышам, чөнки үзем дә бала чакта мәсәлән уенчыкларга күбрәк интегеп яшәү дип әйтсәң дөрес булмый, ләкин әти-әниләр өчен дә теге үзләре акчага көчле түгел, әле уенчыклар да әле юк иде. Шуңа күрә булдыра алганча кызларыма, ике кызыма да башта бер генә кызым алган булсам, икенче кызыма да алам, икесенә дә бүләк алырга тырышам. Гастрольләргә барганда мәсәлән бер истәлекле әйберләр алырга тырышабыз шул. Син ничек уйлыйсың, кызлар арасында көнчелек хисе бармы икән? Менә икенче бала тугасын була бит инде, ул һәм булса аның белән ничек көрәшәсез? Баштарак көнчелек булды, әлбәттә, теге күбрәк вниманиены бирәсең бит инде кичкенә кызга, теге караватта ятканда, теге гел аның белән егылмасын, итмәс кочаклыйсың, үбәсең инде. И Аделяннар килеп керә дигән. Меня кто поцелует, меня кем үбә дип инде шаярак. Мин дә кочаклагыз әле дип әйтә. Ну, шул көннәр шундый булып инде яны. Шулай да бөтен булган вниманиены инде без бирергә тырышабыз ике кызга да. Аллага шөкер. Әдилә, син сеңлеңне карарга ярдәм итәсеңме әнигә? Батырмысың синең сеңлең?
Аңа ничә яшьсең? 1 яшьме? Әле ояла әле пока. Яла әле Әдилә. Ярар. Әдилә ялып утырса да, имеш, сәхнәдә инде балкыганы бар. Илгәрәй менә син ничек уйлыйсың, киләчәктә кызыңны сәхнәдә күрергә син әзерме, теләр идеңме? Ну, мин шуны әйтә алам, үзе теләсә рәхим итсен сәхнәгә, әлбәттә аңа булышырбыз. Ләкин минем уйлавымча ул сәхнә түгел, икенче бер һөнәргә юл тотмакчы була. Ул да булса теш врачы. Теш врачы. Куркусыз кыз икән бу. Әйе, ул безнең дә тешләрне карый, авызыгыздан чыгып тешләрегезне карый мәл дип. Аннан соң курчакларның тешләрен ул караган була. Без аңа теге пластилиннар алган идек, төрле төстәге. Шушы пластилиннар янәсе пломбы, шушы пломбаны курчакның тешенә куйган була, аны алган була, агарткан була. Минем уйлавымча ул теш табибы булыр дип уйлыйм. Сез әллә теш табибына бик еш йөрисезме, каян килгән шуның кадәр кызыксыну әлеге өлкәгә? Ну, булды. Үзе белән дигәләгән булды, шуннан. Теш табибына байтак йөрергә туры килде. Безнең тешләр бераз нирәк, слабыйрак. Әти яратканы күренеп тора, конфетларны күп ашаткан әтинең. Әти, яни әби бабай янәшәсендә яшәүе билгеле балаларга да бик рәхәт. Ләкин кызганычка каршы барлык балалар да назга күмелеп яши алмый. Кайбер балаларның әти-әниләре янәшәсендә була алмый төрле сәбәпләр аркасында. Икенчеләре исә катлаулы авырулар белән көрәшә. Һәм дуслар, әлеге минутларда минем дә сезгә искәртеп үтәсем килә. Бу гади генә марафон түгел, хәйрия марафоны. Һәм әгәр дә сез безнең марафоныбызда катнашырга телисез икән, әлеге мизгелләрдә сез кулыгызга телефоныгызны алып 34-34 номерына «НАС» сүзе белән башлап СМС юллый аласыз. Әлеге СМСта сез күпме акча күчерергә әзер булуыгызны шулай ук язсагыз, без сезгә бик рәхмәтле булыр идек. Әдилә бүген тыйнак кына утырса да, ул бит сәхнәләрдә балкыган кыз, без аны балалы солянка проектыннан күрдек. Әйдәгез әлеге видео язманы хәзер тамашачылар белән дә бергә карыйк. Әдилә, карыйбызмы? Әйдәгез. Әти-әни, құшағыңнан біктіз, ұшабызда қанат бағынып. Туған яққа ашқынып яшибіз, әти-әнилерні сағынып. Юққағына әйтілмей, бала көңілі дейіп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юққағына әйтілмей, бала күңелі дейіп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Кадерле дуслар, без кабат студияда һәм исегезгә төшереп үтәсебез килә. Бүген безнең марафоныбыз гади марафон түгел, бу хәйрия марафоны. Сез дә әлеге марафонда катнаша аласыз. Үзегезнең телефоннарыгыздан әйтәлгәре традицияны дәвам итеп 34 номерына БФ НАС сүзе белән башлап, күпме акча күчерергә әзерсез шул сумманы язып, сез дә СМС юллый аласыз. Бүгенге көннән кергән барлык СМСлар һәм партнерларыбыздан алган барлык бүләкләрне без НАС хәйрия фондына күчерербез. Күрәм, сез дә буш кул белән килмәгәнсез. Менә Адилә бүләк алып килде әле балаларга, конструктор, Лего. Инде һәр кеше, һәр бала бит инде нәрсә белән шөгыльләнә башлый. Теге гомумән менә бала сөйләшә башлаганда шундай бер күзәттек. Иң беренче өтен бер китап кулдан бармактан. Бармакка массажлар булса, аның теле күп алданрак ачыла башлый икән. Һәм инде менә кыз бүләк итәсең. Лиапаңа бир бүләген. Без бик рәхәтләнеп әлеге конструкторны Әдиләдән дип балалар фондына күчерербез. Бик зур рәхмәт Әдилә, бик зур рәхмәт Илгәрәй, иртән торып килгәнегез өчен, безнең марафоныбызда катнашканыгыз өчен. Ә хәзер Сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Инде Әдиләдән бүләкләр алгаштан, безнән дә Әдиләгә җавап бүләге. Әдилә рәхәтләнеп кич белән
укырсың әтиең белән, әниең белән шушы китапларны сеңлеңә дә укырсың. Татарстан китап нәшрияты безнең бүген төп партнерыбыз. Бик зур рәхмәт аларга зәвыклы китаплары өчен. Илгәрә әйтер сүзләрең булса? Шунда әскеле, чыннан да менә әти, әни булу ул үзе бер бәхет. Була шундый кешеләр, кемнәрнең әти-әниләре юк, алар хыялда, гел әти-әни булсын, аларга иртәрән торгач, әти-әни хәл, әни хәл дип әйтсәң иде диючеләр бар. Ләкин бар шундый кешеләр әти-әниләре булып та аларның кадерләрен белмиләр. Шуңа әскәле дуслар, әти-әниләрегез бар икән, аларның кадерләрен белеп яшәгез һәм гел алга табада уйда булсын инде сезнең ата-аналарыгыз. Бәхетле булыгыз. Бик зур рәхмәт Илгәрә матур сүзләрең өчен. Әлеге сүзләр кемнедер бүген бәлки изге эшләргәндер. Уларда әйтәгез, без бергәләп Әдилә белән мультфильм карап алыйк.